Хайырлы ерте, эфирда Татарстан яңалыклары, студияда Ония Гыйбадуллина, безнең бүгенге чыгарылышта. Җәй уртасының күңелле мизгелләре Мамадыш районында чираттагы Петрау бәйрәмен билгеләп үттеләр. Осталарга бәхет елмая, Актаныш районыннан Сабитовлар гаиләсе Идел буеның уңышлы гаиләсе конкурсында призлы урынны яулады. Казан утлары журналының чираттагы кесе китабы Ринат Мөхәммәдиевнең «Кыргый атауга сәяхәт» дигән китабы дөнья күрде. Татарстан Дәүләт Советының 33-нче утырышы язгы сессиясенең соңгысы булды. Депутатларның көзге сессияга кадәр каникулы башланды. Парламент хәбәрләре белән сезне Алия Галиуллина таныштыра. Көн тәртибендә 19 мәсьәлә каралды. Төп темаларның берсе республика бюджеты. Санкцияларга карамастан фаразлаулар буенча керемнәр 55 миллиард сумга арта. Казанга барлыгы 355 миллиард сум акча керә. Барлык социаль проектларны үтәү мөмкинлеге бар. Динамика положительная, поэтому это и внесли мы изменения на сторону увеличения. Это говорит о том, что пока сегодня те параметры бюджета, они полностью выполнимы. Ярты ел эчендә күп эшләнгән. Депутатлар 140 мәсьәләне тикшереп, 40 закон кабул иткән. Гражданнарга һәм бизнеска ярдәм итү чараларына басым ясалды. Шул исәптән пассажирлар йөртү турында закон кабул ителде. Ул муниципалитетларда транспорт проблемасын хәл итәргә тиеш. Городов, муниципалитетов стали отказываться перевозить пассажиров из-за, как им казалось, маленькой доплаты из бюджета в поддержку стоимости этих билетов. Приняли законопроект, дополняется новой статьей о перераспределении полномочий по организации регулярных перевозок между органами государственной власти и местного самоуправления, перезагрузив немножко часть на республиканские и местные бюджеты. Эшмәкәрләрне дә хупладылар. Табышка салым буенча ташламалар билгеләнде. Социаль сәясәт республика бакчачыларына да кагылды. Быел инфраструктураны үстерүгә ярты миллиард сум акча юнәлдерелә. Тагын бер инициатива Татарстан тәҗрибәсен Россиянең барлык төбәкләренә дә тарату. Сүз авылда яшәүче хатын-кызларга бер тапкыр бирелә торган түләүләр турында бара. Средний возраст женщин при рождении первого ребенка в республике составляет 29 лет. В связи с этим к нам обратились ряд общественных организаций, глав муниципальных районов с просьбой снять ограничения по возрасту. Әйтик, республикада беренче бала өчен 25 яшькә кадәрге ана 50 мең сум акча ала, 29 яшькә кадәр 3нче бала табучылар 100 мең сум. Бу уңайдан мөрәҗәгатьне ил хөкүмәте рәисе Михаил Мишустинга җибәрәләр. Пособие бирелә торган аналарның яшен арттырырга тәкъдим итәләр. Шулай итеп, Татарстан Дәүләт Советының 33-нче утырышы язгы сессияның соңгысы булды. Депутатларның көзге сессияга кадәр каникулы башланды. Парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде. Росавиация кайбер маршрутларда рейсларга шикләүләрне озайтты. Шикләүләр Россиянең үзәк һәм көньяк Илеш аэропортларына очышларга кагыла. Игътибарлы булыгыз. Рейслар 11 шәһәргә туктатылган: Краснодар, Геленджик, Анапа, Симферополь, Белгород, Брянский, Воронеж, Липецкий, Курский, Ростов-Дон һәм Илистр шәһәрләренә туры рейслар очмый. Татар җәмәгатьчелеге Татарстанның халык артисты Раушания Югачеваны соңгы юлга озатты. Хушлашу мәрәсиме Галиәскәр Камал исемендәге театр фойесында узды. Тулырак мәгълүмат хәбәрчебез язмасында. Халкыбызның сөйкле артисткасы, Татарстанның халык артисткасы Раушания Югачеваның якты истәлеге безнең күңелләрдә мәңге саклана. Раушания Юкачева 1959 елның 18 февралендә Питрәч районы Күн авылында туган. Казан театр училищесын тәмамлагач, ул Әлмәт театрында эшли башлый. 1983 елда Камал театрына күчә. Раушания кебек көчле рухлы кешеләр бик сирәк. Ул инде йөрәгенә 2 җитди операция кичергән кеше, әгәр дә аның урында башка берәү булса, бу гомерен яши алмас иде. Чөнки мин аны үзенең диагнозына карата яхшы озак яшәде дип уйлыйм. Ул кешедән үзен ким дип яшәмәде, ул көчле кешеләрдән көчле булып яшәде.
Театрның бүгенге репертуарында зур уңыш белән барган Гыргыри кияүләрендә Кәтернә, Ак калфагым төшердем кулдан спектаклендә Клара Измайлова, Исәнмесездә Хәнифә рольләре аның иҗат биографиясендә генә түгел, татар театр сәнгате тарихы битләрендә дә күренекле урын алган гүзәл образлар булды. Раушания безнең театр дөньясында бик зур эш эшләде. Менә дигән артистка яшәгәндә төп рольләрдә уйнады. Зөлфиядә, мәсәлән, Зөлфия, спектакль бар иде, Шәмсә Камәрдә Шәмсә Камәр, Галискар Камалның бәхетсез егетендә Гайни, Асыл Гайнуллина белән бергә уйнадылар. Һәм ул бик актив, ялкынланып яшәде, эшләде, оештыру сәләте көчле иде. Аны кулланды. Мин аңа карый идем дә, сокланам да, гаҗәпләнә дә идем. Раушания Юкачева үзе васит итеп калдырганча, туган ягы Питрәш районының Күн авылында җирләнде. Искәндәр Гамалдинов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан ялыклары. Чыгарылышыбызны дәвам итәбез. Җәй яраткан китабыңны кыстырып табигатькә чыгу өчен иң кулай вакыт. Бу уңайдан Казан утлары журналы ай сайын берәр кисә китабы чыгара. 13-нчесе булып Ринат Мөхәммәдиевнең Кыргый атауга сәяхәт китабы басылды. Басманы киң катлам укучыларга Татмедианың матбугат үзәгендә тәкъдим иттеләр. Тулырак Ләлә Зәйнуллина видеосюжетында. Ринат Мөхәммәдиев Мәскәүдә яшәп иҗат итүче язучы, Татар дөньясы газетасы баш мөхәррире, 70ләп китап авторы. Кыргый атауга сәяхәт китабында Яңа Зеландиядә ташландык утрауда татар кешесе белән очрашуын, хәзер аның туган якларына кайта алмыйча яшәвен ача. Миңа үземнең эшләрем процессында бик күп чит илләрдә булырга туры килде, бик күп татар кешеләре белән очрашырга язды. Менә бу әсәрләрдә үземнең шушы ерак илләргә сәяхәт һәм андагы гыйбрәтле очрашулар кергән. Шуның белән дә ул укучыны үзенә җәлеп итер дип уйлыйм мин. Татар халкы бик күп таралган һәм кая барсаң да алар кызыклы, лаеклы язмыш кичерәләр. Мауктыргыч, җиңел, бер сулышта укыла торган әсәр, язмыйча калып булмый торган вакыйга. Ринат абый әсәрләрен укый башлагач, үзеннән үзе шул мөхиткә кереп китәсең. Бөтенләй язучы да читтә кала, китап та читтә кала, син шунда яши башлыйсың. Шул герой булып, шул геройлар күзлегеннән. Аның менә бу әсәрендә дә аның тасвирлаулары океан өстендәге менә шул ресторанда үзең утырган кебек. Шул Кубадагы кымлыкның исселеге үзеңнең аяңа эләккән кебек. Менә шуннан да ул шул хәтле сурәтләргә оста һәм кешене шул хәтле үзенең әсәрләре белән алып кереп китә. Язма документаль әсәр кебек укыла, ләкин моны документаль жанр дип кабул итәргә кирәкми дип искәртте Татарстан язучылар берлеге рәисе. Бу әлбәттә безнең укучы өчен шуннан да яңалыктыр дип уйлыйм. Монда әлбәттә теге әдәби әсәр ягыннан, эстетик ләззәт бирү ягыннан гына түгел, монда географияның киңәюе. Шуннан да Ринат абый бит инде аның булмаган җире юк, ярты дөньяны айкап чыккан кеше. Ничек булган шулай язмый, аның фантазиясе кушыла. Ринат абый булган вакыйгаларны аны хәтта уйлап табып та алмый бит. Туган телендә укыган кеше бер вакытта да ниндидер яман эшләргә, ниндидер ялгышларга сәләтле дип санамыйм мин. Гомумән татар теле, татар авылындагы тәрбия ул безнең милләтебезнең иң зур хәзинәсе. Бүген заманалар бүтән, калын китаплар киштә өчен генә, кисә форматында басылган китаплар татар әдәбиятына үзгә кызыксыну уятты. Татар китап укымый, татарның укырлык әсәрләре, язырлык язучылары юк диючеләргә бу яхшы җавап. Күз алдына әйтегез, 30 мең тираж. Һәм шуның 80% инде сатылып беткән. Бу әлбәттә татар милләтенең чын милләт булуын, укучы халыгы булуын, яза белгән язучы кешеләре булуын тасвирлаучы проект. Шушы ук җыентыкта авторның тагын берничә хикәясе урын алган. Ринат Мөхәммәдиев ул зур бүләкләр лауреаты булу белән бергә нәкъ менә татар прозасында аның 70-80 елларында үзгә бер из салган һәм үзенең тулы бер юнәлешен булдырган әдипләрнең берсе. Чара загында Ринат Мөхәммәдиев укучыларына автографлы китапларда өләште. Ләлә Зәйнуллина, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.
Ивылғы деп аталған Яшьләр форумына бик күп гаризалар кірген. Ул рәсми рәвештә киләсе атнада Самар өлкәсендә уза. Форумда Татарстаннан 110 кеше республиканың әйдәп баручы югары уку йортлары студентлары катнашырга җыена. Мәйданчык иҗади сәләтле яшьләр өчен булдырылган. Төп тема Россия халыкларының бердәмлеге, программада мәдәни активлык та, спорт ярышларда, шулай ук буыннар фестивалендә арт объектлар күргәзмәсе дә бар. Кыскасы, яшьләргә үз иҗат җимешләрен күрсәтү мөмкинлекләре бик зур. Актаныш районындагы Киров исемендәге совхоздан Сабитовлар гаиләсе Идел буеның уңышлы гаиләсе конкурсында мактаулы 3нче урын алды. Сабитовлар еш кына конкурсларда бөтен гаилә белән катнашалар. Уңа күнеккәннәр инде. Бу юлы җитди көндәшлек. Финалда гына да 14 катнашучы. 3 этапның һәрберсенә яңа программа уйлап табарга туры килгән. Творческий иҗади ватанга багышланган конкурс, гаиләне тәкъдим итү. Берничә видеоролик төшердек. Венераның әнисе социаль челтәрләрдән актив файдалана. Контент әзерли, видеога төшерә, үзе монтаж ясый. Аның тәҗрибәсен өйрәнәләр. Төрле иҗади чыгышларны үзләштерәләр, бию осталыгын үстерәләр. Кайчагында таңга кадәр шөгыльләнергә туры килгән. Так как мы живем в деревне, мы ходили. Без авылда яшибез. Репетициягә район үзәге Актанышка йөрдек. Анда әзерләнгәндә көн сайын үтән торып бардык. Репетицияләр ясадык, кич кенә кайта идек, төрле киемнәр тектирдек. Буларның барысында имир шәкатьләр белән бергә яшәгәннәр. Әлбәттә, күп балалы гаиләгә бердә җиңел булмый. Гаилә бик зур, 13 бала тәрбиялиләр. Барысына да өлгерү кыен. Пришли на первый тур. Беренче турга килдек. Иртән бөтен кием салымны әзерләгән идек. Кич белән килгәч, беребезнең шалбары булмавы ачыкланды. Киемнәрне алыштырырга туры килде. Мәгәен алар гадилекләре, ихлас булулары белән жюрине яллагандыр. Сабитовлар гаиләсе Идел буеның уңышлы гаиләсе конкурсында мактаулы 3нче урынны яулады. Фарис Мөхәммәтов, Булашак Киефилдар Галәүддинов, Татарстан яңалыклары. 21 июльдә Татарстан башкаласында дуслык уеннары башлана. Әлегә беренче катнашучыларны кабул итәләр. Исегезгә төшерәбез, программада йөзү, синхрон йөзү һәм суга сикерү төрләре бар. Суга сикерү остасы булган Испания спортчысының күнегүләрен хәбәрчебез дә күзәтте. Суга сикерү буенча Венесуэла җыелма командасы спортчысы Хесус Гонсалес көн сайын тырышып шөгыльләнә. 18 яшендә Пан-Америка уеннарында бронза һәм Көньяк Америкада көмеш медаль алган. Алда яңа этап – дуслык уеннары. Киләчәктә минем үз принципларыма турылык саклап каласым, үрнәк гаилә корасым, хезмәт сөючән кеше, спортчы буласым килә. Казанда Хесус икенче тапкыр узган ел шәкерт буларак килгән иде. 7 ай ул Татарстанның баш тренеры Павел Муякин җитәкчелегендә Казанның үсеш үзәгендә шөгыльләнде. Спортчылар өчен биредә шартлар бик яхшы. Аерма бик зур. Чөнки үзебезнең илдә бассейннар белән зур проблемалар күзәтелә. Шуңа күрә мин монда шөгыльләнергә тырышам. Күнегүләрне нигездә биредә уздырам. Казан миңа бик ошый ди Хесус. Бигрәк тә гаилә үзәге сокландырган. Спортчының планнары зур. Алар арасында 2024 елда Олимпиадада катнашу һәм Россия университетына укырга керү. Мин монда белем алу, университетта уку өчен бөтен көчемне куям. Хәзер мин бу турыда карарны көтәм. Хесус һәм башка спортчылар өчен киләсе атнада ук җан атарга мөмкин. Су спорт төрләре буенча дуслык уеннары халыкара ярышларының беренче этабы Казанда 19 июльдән 3 августка кадәр уза. Алия Галиуллина, Станислава Виженская, Ленар Гайзатуллин, Татарстан яңалыклары. Чыгарылышыбызны дәвам итәбез. Татарстан балыкчылары уңышлары белән сыкландыра. Соңгы 2 атна эчендә аларга инде берничә гигант җәен балыгын тоту бәхете елмайды. Яңа рекорд 100 кило чамасы җәен балыгы. Вот, друган, такая рыба. Ты не верил? Вот она есть. Кама тамагында яшәүче берәү әнә шундый зур балык тоткан. Көймәдә 87 кг авырлыктагы җәен балыгы. Мондый авырлыктагы балыкны тотуы бик авыр. Шулай да тәҗрибә күрсәткәнчә тотарга була. Икенче берәү тагын да зуррак балык тоткан. Сергей Николаев Шулманнан тоткан җәен балыгы 100 килога якын булып чыга. Ловили судака, при ловле судака клюнул сом.
Судак балыгын тотарга чамалаган идем. Кармакка җәен балыгы капты. Без аны ярга 2 сәгать чамасы өстерәдек. Бик җайсыз булды. Күп тапкырлар җәен балыгын тотканым булды. Бу кадәр 100 килолысы бер кайчанда эләккәне юк иде. Bütün республика балыкчылары социаль челтәрләрдә үз табышлары белән уртаклаша. Җыен балыкларын зур суда гына тотмыйлар. Менә тагын бер бәхетле кеше Акбарс арена янындагы Казан суда 25 килограммлы балык эләктергән. Яки менә Идел ярында 63 килограмм авырлыктагы балык кармакка эләккән. Белгечләр моңа гаҗәпләнми. Республикада балык тоту өчен урыннар уңайлы. Шуңа күрә шактый зур балыкларны да тотарга була. Это самый крупный объект нашей ихтиофауны. Безнең як суларындагы иң зур балыклар җәен балыклары. Алар 100 килограммга кадәр яки күбрәк тә булырга мөмкин. Татарстан буенча бу нормаль санала. Татарстаннан читтәге кайбер төбәкләрдә күбрәк авырлыктагы балыклар да очрый. Тик менә шундый зур балыкны ялгыз гына тоту куркынычлы. Балык көймәне әйләндереп капмаса, балыкчыга зыян килергә мөмкин. Тик бу балыкчыларны куркытмый. Һәр кайсы берәр центнер авырлыгы булган балыктарга хыяллана. Фарис Мөхәммәтов, Валентина Васильева, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Татарстанда мәгълүмати технологияләр өлкәсендә 4-нче тармак чемпионатында катнашу өчен гаризалар кабул ителә башлады. Ул республикада 21 сентябрьдән 24 сентябрьгә кадәр уза. Чемпионатта профильле компанияләр хезмәткәрләре, мәктәп укучылары, көллият һәм югары уку йортлары студентлары катнаша. Яшьләре 16дан алып 35-кә кадәр 30 компетенциядә ярышырга мөмкин. Гаризалар 10 августка кадәр кабул ителә. Ярышлардан тыш катнашучыларны экскурсияләр, һөнәри юнәлеш бирүче интерактив стендлар, һөнәр белән танышу зоналары көтә. Узган ел Россиянең 29 төбәгеннән 300-гә якын кеше Digital Skills-та үз көчләрен сынаган. Көннәр селәнгә ширкиләр бик активлашты. Хәзер алар бакча, дача участокларында, урманнарда гына түгел, шәһәр җирендә дә күпләп үрчи. Ширкиләрдән котылу өчен сулыкларны, яр буйларын махсус препаратлар белән эшкәртәләр. Ширкиләрдән котылуның тагын нинди чаралары бар? Хәбәрчебез ачыклады. Ширкиләр тиз арада үрчемәсен өчен сулыкларда һәм су буйларында кызу эш бара. Кан эчүчеләргә каршы махсус катнашма белән дезинфекциялиләр. Башкалада 32 гектарга якын мәйданда Казансы буе ритмә белән эшкәртелә. Куакларга, утрауларга аерым игътибар ителә. Микробиологик препаратлар экологиягә зыян китерми. Барысы да Роспотребнадзор белгечләренең күзәтүе астында. Пришло в этом году 158 водоемов. Быел 158 сулы 45 гектарда яр буйлары катнашмалар белән дезинфекцияләнде. Кайбер урыннарда сулыкларда берничә кат эшкәртү уздырылды. Ширкиләр көннәр эсселәнгәч активлашкан. Агрессив бөҗәкләр урманнарда да, шәһәрдә дә һөҗүм итә. В этом году вообще летом... Быел ширкиләр узган елга караганда күбрәк. Мондый хәл майның салкын булуы, көннәрнең кинәт җылынып, инкубация өчен уңай шартлар тууга бәйле. Май җылы булса, бөҗәкләр акрынлап һөҗүм итә. Быел исә башкача. А комары ужасно. Атакуют и едят. В квартире очень много комаров. Хотя и сетки стоят. Ширкиләрдән саклану өчен индивидуаль препаратларда кулланырга мөмкин. Алар сатуда җитәрлек. Фарис Мөхәммәтов, Кисицина, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары. Петрау бәйрәме яки Петр һәм Павел көне. Керәшен татарлары һәм христиан диненә караган бөтен милләтләрнең бәйрәме. Петрау табигатьне ылылау, аңа табыну, биргәннәренә шөкранә итү, матурлыкка, табигатьнең иркенлегенә мәдхия җырлау. Шулай ук халыкның алда торган ылы һәм җаваплы эшләре игеннәрне урып җыю алдыннан ял итеп алу бәйрәме дә. Әлеге бәйрәмдә безнең коллегаларыбыз Фәннур Хәсәнов һәм Александр Решоткин да кунак булып кайтты. 12 июль христианнарда Петр һәм Павел апостолларны искә ала торган көн. Аның асылы бик борынгы заманнарга барып тоташа. Элек ул халыкта чәчәк бәйрәме дип йөртелгән. Бу бәйрәм Татарстан районнарыннан, Россия төбәкләреннән бик күпләрне Мамадыш районы Җири авылы Тырлау аланына җыйнады. Петрау керәшен халкының мәдәни мирасын саклаучы берничә буынны тәрбияләде. Тырлау аланы меңләгән кунакларны туңлаштырды, яшь парларны кавыштырды. Ата-бабаларыбызның традицияларын саклап, туган җиребезгә, халкыбызга хезмәт итәргә өйрәтте. Петрау православие динен тотучыларның иң истәлекле көннәренең берсе. Петрау җыр, моң, табигать, чәчәк һәм дуслык бәйрәме.
Керәшеннәрдәге бәйрәмнәр циклы бик борынгыдан ук төзелгән һәм ул дин белән генә түгел, мәҗүсилектән килгән ышанулар табигать белән бик нык бәйле. Монда табигать анадагы бер үзгәреш тә игътибарсыз калмый. Питрау, Тырыйсын, Элҗен, Пыкрау көннәре җыен белән берләштереп үткәрелә башлый. Зур мәйданда оештырылган тамаша шуның ачык мисалы булды. Бу искиткеч табигый һәм рухи байлык милләтнең. Моны әлбәттә сакларга, моны үстерергә кирәк, моны һичшиксез киләчәк буыннарга тапшырырга кирәк. Бу безнең зур байлыгыбыз. Питрау җитте, җәй бетте ди халык. Питрау ул җәйнең нәкъ кыл уртасы. Бу көнне тереклек һәм үсемлекләр дөньясында үзгәреш чоры башлана. Нәкъ көн уртасында кышлар сайраудан туктый. Бу көнне җыеп киптерелгән кыр чәчәкләре барлык авырулардан да файдалы диләр. Шуңа күрә иртәнге якта басу кырлардан, урманнардан җыеп кайтарылган кыр чәчәкләре белән өй өчен капка һәм кыймаларны бизәгәннәр. Бу гадәт бүген дә сакланган. Бер-берсенә кунакка йөришкәннәр. Шул вакытта яшьләр бер-берсенә сүз куешканнар, туйлар ясарга вәгъдәләр биришкәннәр. Знакомлю наших гостей с древними обычаями, ритуалами. Мин бүгенге бәйрәмдә димче ролендә. Иң беренче чиратта яшьләрне таныштырам, аннан аларны тарихка алып кирип китәм. Йолаларны, гырыф-гадәтләр турында сөйлим, элекке вакытта өйләнешү ничек алып барылганны аңлатам. Яшьләр моны белергә тиеш. Шул вакытта гына без тарихыбызны саклый алабыз. 24 ел оештырылган Питрау бәйрәмендә мин бик күпләрне таныштырдым. Дөрестән дә араларында гаилә кырып яшәүчеләре дә бар. Керәшен бәйрәмнәрен үткәрәбез. Без үзебез керәшен булган өчен горурланабыз. Бүгенге көндә күп авылларда Питрау бәйрәмнәре кабат яңартылды. Мамадыш районы Җири авылы Тырлау аланындагы Питрау исә республикабызда керәшен мәдәнияты фестивале дәрәҗәсендә уздырыла. Монда ел сайын меңләгән кеше җыела. Татарстан күләмендә уздырылган керәшен җыенына Татарстанның барлык авыл калаларыннан, Башкортстан, Чиләбе, Оренбург, Удмуртия, Самарадан һәм Россиянең бик күп регионнарыннан кунаклар җыела. Фольклор ансамбльләре чыгышлар ясый. Бәйрәмнең бер матур күрке ул керәшеннәрнең Бәрмәнчек дәүләт фольклор ансамбле чыгышы булса, Питрауның аерылгысыз өлеше Питрау шибәре конкурсы. Элек заманнарда да керәшен егетләре кызларны Питрауда күзләгән, Пыкрауда туй иткән. Күп авылларда Питрау бәйрәмнәренең торгызылуы, борынгы йолаларыбызның яңаруы бик мөһим. Шул ук вакытта кирәкле күренеш. Әлеге бәйге Питрау шибәре билләр, буйлар үлчи торган бәйге түгел, ул этник конкурс дип аңлатып узды әлеге конкурсның жюри рәисе. Кызларның керәшеннәрнең традицияләрен, йолаларын, мәдәниятын белүе, үзенең дә нинди дә булса сәләтен күрсәтүе ярышның төп асылы. Ничә еллар менә шушы керәшен шибәре конкурсы, ул инде менә шушы Питрау җыенының иң күркәм конкурсы булып тора. Чөнки бу конкурска бик күп теләүчеләр теләк белдерәләр. Татарстанның гына түгел, башка төбәкләрдән дә килеп конкурста катнашалар. Без инде менә шушылай итеп аларның булганлыгын, керәшеннәрнең җоласын белгән, аның гырыф-гадәтләрен белгән, матурларны, шибәрләрне, керәшеннәрнең асыл бизәге булган кызларыбызны билгелибез һәм аларны сайлап алабыз. Яшьләр төнне болында, кырда, урман аланнарда күңел ачып үткәргәннәр, төрле уеннар уйнаганнар. Бу кояш каравыллау дип аталган. Шуңа да бүгенге көн Питрау бәйрәме дә кички якта башланып, таң атканчыга кадәр дәвам итә. Җыр биюләр белән бергә төрле уен, ярыш, бәйгеләр үткәрелә. Мәйданда спорт уеннары, арм спорт, гер күтәрү, көрәш, утын яру һәм кисү, себерке бәйләү, Питрау тақиясы үрү, Питрау букеты төзү, таяк тартышу, капчык киеп йөгерү, су ташу, судан кул белән балык тоту һәм башка уеннар оештырыла. Питрау учагы да бәйрәмнең бер бизәге булып тора. Аны Питрау шибәре кабыза. И керәшен, карындашым минем, халкымның бер асыл бизәге. Безнең моңны бер тыңлаганнарның гомерлеккә өзелә үзәге.
Үзәннәрдә билдән шәшкә үлән, җир дымлыга шулай үсәме, әүвәлгедән мактап сөйләнелгән, җырга кергән Питрау бәйрәме. Фәннур Хәсәнов, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә сау булашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау сәламәт булыгыз.